Rayonda Малқыл икмәге фестивале 2010 елдан бері ел сайын уздырылып келе. Ол һәр елны бирдә яшәүче бер милләтнең мәдәниятенә һәм тарихына багышлап үткәрелә. Бу юлы оештыручылар аны барлык милләтләрнең дә мәдәни байлыгы белән якыннан таныштыру өчен Идел буенда яшәүче халыкларга багышлаганнар. Бигә көнгә хәтле шундый матур праздниклар, шундый матур бәйрәмнәр үтте. Сентябрьдә иң беренче татында бик удачный килеп чыкты безнең. Икенче булды Новочеремшанск дигән авылда и Чувашский целом Нижняя Якушкада. Авылда күп конкурслар ясаганнар, бавырсак, значит, чак-чак конкурслары, итоклар подводить иттек. Uzak yıllardan beri rayonun Tatar avtonomiyasını җитәкләүче Ринат Сайфетдинов сүзләренә караганда, райондагы һәр татар авылында да мәктәпләр һәм мәдәният йортлары эшләп тора. Райондагы иң зур татар авылы Исәнтимердә бүген 500дән артык йорт бар. Безнең авылда мәдәният йорты, медицинский пункт, почта элемтәсе яңа, садик яңа, безнең авылның мәктәпне яңадан туган шикелле ремонтладылар. Шуңа күрә бөтен нәрсәбез дә яхшы безнең. Урта Исәнтимер элегелектән бу яклардагы иң зыялы, укымышлы авылларның берсе булган. Узган гасырның 70-80 елларында авыл мәктәбендә 900дән артык бала укуында күп нәрсә турында сөйли. Шәр класс булайды, А, Б, В, менә безнең класста 2 класс иде, 30 бала. Әмма Урта Исәнтимернең мәдәният йорты, андагы иҗат коллективлары турында заклап сөйләргә була. Бирдә совет заманындагы сыман, өлкәннәр эчендә, балалар эчендә бүген дистәгә якын түгәрәкләр эшләп килә. Татар халык театры оешканга да 50 елдан артык вакыт узган. Ел дәвамында Исәнтимер үзешчәннәре тирә-күрше авылларда да көтеп алынган кунаклар. Авыл мәдәният йортының балалар коллективы район өлкә бәйлегәрендә генә түгел, бөтен Россия конкурсларында да катнашып җиңү яулаган сирәкләрнең берсе. Без мәктәп белән бик яхшы элемтәдә эшлибез. Шуңа күрә балалар бит инде без мәктәпкә ярдәм итәбез, мәктәп безгә дигән кебек без ничектер аермыйбыз. Безнең бөтен чараларыбыз да мәктәп белән, балалар бакчасы белән, бөтен авылыбыз белән бергә менә шулай бара. Малқыл икмәге фестиваленә кунак булып килгән Россия Дәүләт Думасы депутаты Сергей Морозов күп милләтле Россиядә халыклар арасындагы дуслык безнең иң зур байлыгыбыз һәм казанышыбыз диде. Я вообще считаю, что в каждой школе, да все мы должны владеть как минимум разговорным языком всех тех основных государственно образующих народов в нашей стране. Это русский, татарский, мордовский, чувашский. Для того, чтобы мы лучше друг друга понимали, гордились друг другом и обязательно делали все, чтобы передавать традиции, культуру, обычаи, язык из поколения в поколение. Моннан берничә ел элек район кысаларында гына уздырыла башлаган әлге фестивальне оештыручылар киләчәктә аны бөтен Россия күләменә дә чыгарырга ниятлиләр. Димәк, яңа Малкылда яшәүчеләргә Идел буе халыкларының бай һәм матур сәнгате белән якыннан танышу мөмкинлеге ачылачак.